Яшлык универсал спорт залында шараның рәсми ачылышында район башлыгы Альберт Хуҗин, Әлмәт шәһәре һәм районы имам мөхтәсибе Көньяк Көнчыгыш регионы казые Исмәгыйль хәзрәт Сибгатуллин, Мөслим районы имам мөхтәсибе Илгиз хәзрәт Сунгатуллин катнашты. Просто иртен турында киттен күп бит. Значит, ел буе спорт белән ниндидер төр спорт белән шөгыльләнәсе дигән сүз. Сез үзегез инде ул яктан да бит күркәм үрнәк булып торасыз үзегезнең күрше тирәләрдә, кардәшләрегезгә, балаларыгызга. Бу көнне Спартакиада уеннарында катнашырга 14 районнан 200-гә якын спорт сөюче кардәшләребез килде. Ярышларның барышын күзәтүче жанатарлар да байтак җыелган иде. Бу урында инде беренче тапкыр түгел, инде ярышкан бар. Хисләргә килгәндә, ул инде һәрвакытта позитив хисләр, чөнки кардәшләр белән күрешү, алар белән аралашу, алар белән инде үзебезнең көчебезне сынашу, һәрвакытта да инде безгә бер стимул, безгә бер этәргеч булып тора. Ярышлар 7 спорт түрі буенча үткәрелде. Шулай ук викторина бәйгесендә дә мөселман кардәшләребез актив катнаштылар. Уеннарның төп оештыручысы Мөслим районы мөхтәсибәте. Бу инде безнең Спартакиада чаралары 8нче тапкыр шундый масштабта үтә. Бу инде безнең элекке хәзрәтләрдән бирелә, элекке мөхтәсибләрдән башланган чараларның берсе булып тора. Быел инде безнең чарабызда 14 район катнаша, якынча 150гә якын безнең катнашучылар төрле районнардан, төрле төбәкләрдән безгә хәтле килеп җиттеләр. Спорт ярышларының гомуми нәтиҗәләре буенча Мөслим районы командасына тиңнәр булмады. 2нче урынны Сарманлылар, 3нче урынны Актанышлылар яулады. Викторина уеннарында 1нче урынга Тукай районы командасы чыкты. 2нче урын мөслимләргә, 3нче урын Актаныш районыннан килгән кунакларга бирелде. Җиңүчеләргә дипломнар, иганәчеләр тарафыннан әзерләнгән истәлекле бүләкләр тапшырылды. Фәридә Гаенетдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.